Қарап тұрам да шаққатанмын. Өзі бию, өзі спорт бигрәк қызық. Әйдәгіз біргәләп танышабыз. Бүгін мен сізге чир спорт түрында сөйлеймін. Чирлидинг Америкада барлыққа келе. Жанатылар командасы спортты деп атар иде мин аны. Россияда матур спорт түрі күптән түгел генә үсә башлый. Беренче чирлидинг командасы 1996 елда оеша. Бер төрле хәрәкәтләр ясап, биюләр, ничек буталып бетмиләр алар. Әйдәге спортчылардан үзләренә сарап карыйк. Сәлам, мин Әсмилә. Сәлам, мин Надир. Ә син ни өчен чир спорт белән шөгыльләнәсең? Бу спорт түрі бик матур, анда акробатика белән бию тоташкан. Миңа бик ошый. Син ничә ел шөгыльләнәсең? Мин 4 ел шөгыльләнәм. Ярышларда катнашканың бардыр? Әйе, ярышларда бик күп катнашабыз. Уңышка ирешү сере нидә? Бик күп тырышырга һәм тренерны тыңларга кирәк. Бик зур рәхмәт, шәп булды. Үзеңә рәхмәт, сау ул. Алина апа, чир спорт белән һәркем шөгыльләнә аламы? Әйе, чир спорт белән һәркем шөгыльләнә ала. Без ел дәвамында балаларны кабул итәбез. Ниндидер махсус әзерлек кирәкми. Иң мөһиме теләк булсын. Безнең максат чир спортка битараф булмаган һәркемне дә өйрәтү һәм бу спорт түренә мәхәббәт уяту. Командада ничек кеше булырга тиеш? В команде должно быть от 16. Командада 16дан алып 24-кә кадәр уенчы була ала. Калганнар запас уенчылар булып санала. Спортчылар атнага ничек тапкыр шөгыльләнә? Мы тренируемся 3-4 раза в неделю. Спортчылар атнага 3-4 тапкыр шөгыльләнәләр. Шимбә көнне 2шәр тренировка үткәрәбез. Өстәмә рәвештә кызлар атнага 1 тапкыр акробатикага да йөриләр. Аларның көн тәртибе, ашау тәртибе нинди? Естественно, спортсмены должны следить. Спортчылар үз хәлләрен даими күзәтеп тора. Беренче чиратта яхшы итеп йокларга, дөрес итеп тукланырга тиеш алар. Ярышларда катнашканда иң мөһиме нәрсә? На соревнованиях в первую очередь нужно показать точку. Ярышлар вакытында беренче чиратта спортчылар залда өйрәнгән программаны төгәл итеп күрсәтә белергә тиеш. Ярыш алдыннан мин кызларга һәрвакыт әйтеп киләм. Чыгыш ясау сезгә күтәренке кәеф бүләк итсен, позитив эмоциялар алып килсен. Бик зур рәхмәт сезгә, уңышлар. Спасибо большое. Бик зур рәхмәт сезгә. Девочки, на начало встаем еще раз. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8. Раз, два, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Дуслар, намады матур инде ул чир спорт. Сау булыгыз, лайыкларны куярга онытмагыз.